Хәерле кич, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Илнур Якубов. Узган атнада Казан милли мәдәният үзәгендә якташыбыз, күренекле галим Касыйм ага Юсуповның яңа чыккан китабын тәкъдим итү кичәсе үтте. Районыбызның сәнгать осталары аны матур чыгышлары белән бизәде. Касыйм ага Юсупов күп томлы Башкортстан энциклопедиясы фәнни нәшриятының фәнни редакция советы һәм редколлегия агзасы, Русиянең Башкортстан һәм Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Чакмагыш районының шәрәфле кешесе. Ул публицист буларак танылган каләм иясе дә. Кызыл таң, Мәдәни җомга, Игенче гәзитләрендә, Толпар журналында даими чыгышлар ясый. Имәннәр, Сырышбаш хикмәтләре, Тамырлар, Сырышбаш, исемнәрдә һәм саннарда дигән китаплары дөнья күрде. Яңа нәшр ителгән Моңаймас та иде хайбу бала китабын тәкъдим итү кичәсе дә гөрләп үтте. Бөтен дөнья татар конгрессы Худайга шөкер икенче мәртәбә минем китабымның туйларын куя. Теге вакытта Тамырлар китабының туйы булган иде. Чакмагыш районының bütün шундый мәдәни кешеләрнең ярдәме белән бүген исә bütün китапларның 6 китапның бер җылы туйын куйдылар. Монда да Чакмагыш районыннан 46 кеше миңа ярдәм кылучыларга килделәр инде. Рәхмәт Риф Сәгъдәтулла улы Юсуповка бу эшләр зур чыгымнар сорый. Шуңа карамастан менә шушындый бисант булып без Казанга килеп төштек. Районыбызның сәнгать осталары, җырмың илчеләренең чыгышын Казан тамашачылары көчле алкышларга күмде. Шул көннәрдә бөтен Русия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыены үткәрелде. Анда чакмагышлылар да бар иде. Аларның хезмәтләре иң уңышлылары дип табылды. Беренче урынны Әтиле уллы Хәйдәр һәм Айдар Басыровлар яулады. Тарихчыбыз Марат Ахунов икенче урында. Казанның 1000 еллыгы музее белән танышу, шәһәр буйлап экскурсияда булу чакмагышлылар күңелендә онытылмас матур истәлекләр калдырды. Касыйм ага Юсуповның китабын тәкъдим итү кичәсе хакында тапшыру әзерләнә. Аны киләсе чыгарылышларыбызда карый аласыз. Хәбәр ителүенчә, быел 21 ноябрьдә 4-нче бөтен дөнья башкортлары курылтайы уза. Район хакимияте вәкилләре, мәгариф, мәдәният бүлекләре җитәкчеләре, авыл биләмәсе башлыклары, башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары катнашлыгында үткәрелгән җыелышта бер генә сорау каралды. Бөтен дөнья башкортлары курылтаена аерым чакырылучы хакимият башлыгыннан тыш 2 делегат сайланды. Игенче һәм Сакмагыш саткылары гәзитләренең баш мөхәррире Фәнис Амирханов белән мәгариф бүлеге методисты Халидә Валиева олы җыенда халкыбызны борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшүдә катнашачак. Чакмагыш гимназиясе иҗат мәктәбе, уңыш мәктәбе. Моны укучылар матур җиңүләре белән дәлилли. Кырмыскалы районында математика Русель укучылар арасында математика фәне буенча олимпиада үткәрелде. Республикабызның шәһәр һәм районнарыннан барлыгы 20 команда белем һәм зирәклектә көч сынашты. Олимпиада нәтиҗәләре буенча беренчелек Чакмагыш гимназиясе укучыларында. Меня зовут Исаков Ратмир. Я учусь в 6 классе. Мой любимый предмет – это математика. Я начал его изучать с самого раннего детства. Мои первые учителя – это Эльвира Рефировна. Она очень хорошо объясняла математику. Сейчас меня учит Гульнара Маснавиевна. Она очень хорошо объясняет все предметы, задачи. Еще у меня мама математик, и мы с ней дополнительно занимаемся. Когда мы ездили в Прибельск, мы ездили туда с уверенностью победить и смогли это сделать. Наша командная работа помогла нам победить. Я Ахмедгареева Эльвина, учусь в 10 классе. Мой любимый предмет – это математика. Я с младших классов
участвовала в различных районных и школьных олимпиадах, занимала призовые места. На этих осенних каникулах мы ездили в Кармаскалинский район, участвовали в математической олимпиаде, и я очень рада, что наша команда смогла занять призовое первое место. Я хочу сказать огромное спасибо нашим учителям. Сәләтле балалар район, республика, бөтен Россия күләмендәге олимпиада, конкурс бәйгеләрдә яуланган матур уңышлары белән гимназия данын яклый. Сүз дә юк, уңыш җиңүләргә педагогларның югары һөнәри осталыгы һәм тынгысыз хезмәте салынган. Математика – это царица наук, поэтому человек, знающий математику, знает хорошо все предметы. Математика развивает ум, интеллект и логическое мышление. Наставниками победителей этого турнира это учителя математики нашей гимназии Латыпова Гульнара Маснавиевна, Такиева Рафага Фаилевна, Загидулина Резида Рикансовна, Фатхитинова Гульнара Маратовна и Вахитова Гульнара Разифовна. Большое спасибо организаторам этого мероприятия. Поздравляем наших ребят с победой. Они достойно защитили честь нашего района. Также огромное спасибо администрации нашей гимназии, которая успешно проводит работу с одаренными детьми и организовала эту поездку. Яш юрист мәктәбенең беренче укулары үткәрелде. Район халкының хукукый культурасын һәм юридик белемен үстерү максат итеп куелган әлеге чара Яшьләр эшләре, физкультура һәм спорт комитеты, Яшьләр советы белән берлектә оештырылды. Иң тәүдә тыңлаучыларга яшь юрист мәктәбенең эшчәнлеге, алда торган бурычлар хакында мәгълүмат җиткерелде. Ары таба бүгенге көн кодагына суккан сорауларны үз иченә алган чыгышлар тыңланды. Россия пенсия фонды идарәлегенең Чакмагыш районы бүлекчәсе җитәкчесе Лейса Мустафина пенсияга кагылышлы реформалар, аның төрләре, яңа пенсия формуласы хакында аңлатып үтте. Россия Саклык банкының Чакмагыш бүлеге менеджерларының ипотека программалары, кредит алу күләме һәм аны түләү сроклары турында чыгышлары да зур кызыксыну белән тыңланды. Яшь юрист мәктәбе тыңлаучылары район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре тарафыннан әзерләгән стенд белән таныштылар, үзләренә кирәкле һәм файдалы мәгълүматкә ия булдылар. Республикада 2011 елда Халык университеты программасы гамәлгә ашырыла башлады. Анда өлкәннәр өчен төрле юнәлешләр, компьютер, юридик, чит телләр, күп фатирлы йорт белән идарә итү барлыгы 22 һөнәр буенча курслар үткәрү каралган. Дәресләр түләүсез, проект республика бюджетыннан финанслана. Безнең районда да бу программа уңышлы эшләп килә. Шушы җәһәттән өлкән яшьтәгеләрнең тормыш дәрәҗәсен һәм яшәү сыйфатын күтәрү, актив яшәү рәвеше алып бару өчен тиешле шартлар тудыру, яңа һөнәр, белем, хезмәт күнекмәләре үзләштерү һәм башка бик күп мөһим бурычлар тормышка ашырыла. 2011 елдан башлап барлыгы 18 төркем оештырылды. Ел саен 100дән артык кеше укуларга җәлеп ителде. Бүгенге көндә иң актив өлкән яшьтәге апа-абыйлар гимназия базасында компьютер белеме нигезләрен үзләштерә. Зур теләк белән шушында йөрергә уйладык. 40 сәгать укыячакбыз. Безгә аңлаттылар шулай. Безгә бу компьютерда өйрәнү балалар белән сөйләшер өчен кирәк. Үзебезгә киләчәктә именно өйдә ятмаска, кеше арасына чыгып общение булсын дип, һәм компьютерда өйрәнү теләге белән шушында йөрибез. Башкортстан Россиядә республика башлыгы башлангычы белән социаль туризм үсеш алган беренче төбәк булды. Ташламалы туристик путевкалардан файдаланып, ел саен 60-70 пенсионер сәяхәткә чыга, ял йортларында һәм урындагы шифаханәләрдә ял итә. Сәфәрләрдә алар яңа дуслар таба, кайткач та аралашып, хәбәрләшеп торалар. Физкультура һәм даулау гимнастикасы курсына да зур теләк белән йөриләр. Фидрат Гыймаев өлкән яшьтәгеләрнең сәламәт яшәү рәвеше алып баруы, гимнастика күнегүләрен тормышларының аерылгысыз бер өлешенә әверелдерү өчен бар тырышлыгын сала. Biz шушы занятиеләргә йөрибез, бер-беребезне күрешеп, бер-беребез белән сөйләшеп, күңел ачып, без бит инде бер ялгыз яшибез, ялгыз кешеләргә бигрәк төшә занятиеләр безгә бик ошый. Фидрат Абзаловичка бик зур рәхмәтлебез, барыбыз да сөенәбез, киләбез, күңел ачып кайтабыз. Наркомания, тәмәке тарту һәм алкоголизмны профилактикалау буенча айлыкка йомгак ясалды. Айлык 1 октябрьдән 30-на кадәр дәвам итте.
Аны яхшы оешканлык белән үткәрүдә мәктәп укучылары зур активлык күрсәтте. Башкарылган эшләргә йомгак ясап, Яшьләр эшләре физкультура һәм спорт комитеты рәисе Русланбек Мөхәммәтов, Тозлыкуш, Рапат, Аблай, 1-нче санлы Чакмаш урта мәктәпләре, Чакмаш гимназиясе укучыларына мактау грамоталары, истәлекле бүләкләр тапшырды. Тозлыкуш үрнәк Юмаш авыл биләмәләренең яшьләр эшләре буенча белгечләренең ярдәме һәм тырышлыгы да мактауга лаек. Алар рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Чакмаш районы прокуроры ярдәмчесе Елена Викторова, имам Мөхтәсиб Галим Шакиров, Мәгариф бүлегенең методик кабинет җитәкчесе Гүзәл Агиеваның чыгышлары да тәэсирле булды. Йомгаклы кичәсе Рәҗәп, Иске Калмаш, Сыйрышбаш мәктәпләре агитбригада әгъзаларының үзенчәлекле чыгышлары һәм балалар иҗат үзәгендә шөгыльләнүчеләрнең матур концерт номерлары белән үрелеп барды. Яңалыклар чыгарылышы тәмам. Студияда Илнур Якубов булды. Сездән яхшы хәбәрләр көтеп калабыз. Сау булыгыз.